بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد biz özümüzün Tat İslam proyekti kısalarında YouTube kanalımızda Arap harflerinde hem Muallim Sani negizinde tecvid kaidelerinde öğrenip gitkeniyik. Hazır indi uyladık Arap harfleri bilen tanışkaş, Kur'an'ı okurga öğrengeç, Kur'an'ı anlap, ma'nalarini düşünüp okurga öğrenirge kerek deyip. Hem şuna da şuшы яңа дәресlerimizni başlarga булдык. Ул да булса Арап теле дәресләре. Чөнки башта хәрефне өйрәнгәннән соң, аннары тәҗвид кагыйдәләрен үзләштергәннән соң, өченче баскыч ул да булса шушы Коръәнне аңлап уку. Шуңа да кардәшләребезгә кем мәдрәсәдә укый, кемдер инде үзлегеннән бәлки өйрәнәдер. Менә бу дәресләребез аларга да бик уңай, файдалы булыр дип өметләнеп калабыз. Чөнки һәрбер мусульман кешесе ул үз өстендә эшләргә омтылырга тиешле. Һәр вакытта да гыйлемен арттыру өстендә эшләсә, безнең өммәтебез дә, динебез дә алга китер. Һәм менә шуңа да шушы дәресләребезне башларга булдык. Безнең гарәп теле дәресләре киң таралган китаптан булачак. Ул да булса, менә шушы китаплардан, ул халык телендә инде Мединский курс дип йөртелә. Ул 4 өлештән тора. 4 русча әйтсәк 4 томнан, 4 кисәктән диек. Менә без беренче китабына керешәбез. Ул менә шундый. Хәзер инде яңа чыкты. Менә мондый да. Ул күп төрле. Әмма без инде сезгә күрсәтергә шушы берничәсен генә алып килдек. Әмма безнең инде төп булачак менә шушы китап. Чөнки бу китап киң таралган. Мәдрәсәләрдә дә шушы китаплардан укыталар, кайбер мәчетләрдә дә. Һәм нинди генә дини китап сатта торган кибеткә керсәк, шушы китапны без күрербез. Һәм галимнәрнең дә киңәше шундый, менә сезнең җирлектә нинди китап белән укыталар, нинди китаптан инде аңлаталар, шул китаптагын укытсагыз хәерле диделәр. Шуңа да без шушы гарәп теле дәресләрендә шушы китаптан инде башларга булдык. Без менә беренче кисәгеннән башларбыз. Кириш өлеш диек инде, икенче, өченче, дүртенче өлешләр инде әзрәк кенә авыррак, әмма бу беренче өлеше инде бик җиңел генә, гади генә башлана. Һәм бу китапны үзенчәлеге шунда, монда бик җиңел сүзләр, гади генә җөмләләр төзергә өйрәтә. Һәм шуның нигезендә инде җиңелчә кайбер Арап теле кагыйдәләрендә өйрәтелә. Бу бик бәрәкәтле китап. Менә бу китапның авторы ул Индиядән, үзе гарәп түгел. Һәм менә шушы үзенең Индиядә укыганда мәдрәсәләрдә, ислам мәркәзләрендә ул канәгать булмый, ничек аларны гарәп телен укыталар, өйрәтәләр. Һәм ничек аларга төрле шушы кагыйдәләрне инде аңлыйсың, аңламыйсың ятлаталар. Һәм ул шулай җиңелчә генә гарәп телен өйрәнә торган шушындый китап төзи, китап яза. Һәм бу шуңхәтлек бәрәкәтле китап 70-нче, 80-нче еллардан алып инде шушы китаптан гарәп телен өйрәнүчеләр бүгенге көндә бик күп, инде якынча миллионнарга да бәлки якынлашадыр. Чөнки күп кенә ислам университетларында, мәчет мәдрәсәләрдә әйткәнемчә инде менә шушы китаплардан укыталар. Безнең җирлектә генә түгел, башка галәмнәрнең шушы җир шарының төрле почмакларында. Шуңа бу бик популяр, җиңел һәм инде бәрәкәтле китаплардан булганга шушы китаптан башларга булды. Иң беренче менә анда ачсак без беренче дәрес дигән әд-дәрсул әүвәл. Без башта шуны язып китәрбез. Иң беренче безнең анда әд-дәрсул әүвәл дигән. Әд-дәрсу. Дәрес. Безнең татар сүзе шулай бит инде. Дәрес. Әл-әүвәл беренче дигән сүз. Әүвәл. Әүвәл
Birinchi ders. Birinchi darsga qarasaq, anda bizning hada degan so'z kelar. Shulay bit. Hada. Qaragыз. Hada deb suzganda bizning yonda kichkina alif tura. Әмма ул гадәттә китапларда язылмый. Әмма ул сузылырга тиеш. Hada дип. Hada. Hada күрсәтү алмашлыгы, указательный местоимение дип. Алар гарәп телендә без берәр нәрсәне күрсәтәсебез килсә, бу дип без гарәп телендә hada дибез. Мисал өчен, бу безнең яза торган фломастер, шулай бит. Каләм дисәк тә дөрес булыр. Һәм безнең әйтәсебез килә икән, бу каләм. Biz әйтәбез ничек? Hada qalam. Бу каләм дип. Язып китәбез. Hada qalam. Qalamун. Бу каләм. Ягъни бу ручка. Димәк, белдек. Беренче дәрестә без өйрәнергә тиешбез. Бер нәрсәне күрсәтәсебез килсә, бу әйбернең, бу предметның, бу нәрсәнең шушы дип исемен белдертәсебез килсә, шулай бит. Мәсәлән, бу каләм дип анда, мәсәлән, китапны әйтәсебез килә икән. Бу китап дип шулай бит инде. Димәк, без ничәбез? Hada китап. Бу китап. Ягъни якын булган предметка безнең янда булган, без димәк ләшәбез ничек әйтеп? Бу китап дип. Мәсәлән, бу ачкыч. Hada мифтах. Hada мифтах. Мәсәлән, араб телендә әйтәсебез килә ди, бу йорт дип ничек әйтәбез? Hada bayt. Бу йорт. Мәсәлән, барабыз ди дустыбыз белән һәм күрсәтәбез, бер матур мәчет чыкты. Димәк, араб телендә нәрсә кулланабыз? Hada. Hada masjid. Бу мәчет. Hada babun. Бу ишек. Һәм менә китапка да карасак, анда безнең шушы рәсемнәр һәм күнегүләр куелган. Шулай бит? Hada, менә иң беренче китабыбызга карасак, анда иң беренче йорт тора. Шулай бит? Hada baytun дип. Hada baytun. Бу йорт. Бу өй. Карагыз, монда сорау тууырга мөмкин. Нишләп соң син кайбер вакытта hada qalам дисең, кайбер вакытта hada qalам. Hada bayt, hada baytun дисең. Әйе, бик урынлы сорау. Араб телендә сүзләрне яңа гына гарәпчә өйрәнгәндә, гадәттә шушы тәнвинне, ахырдан килгән уннарны тулысынча әйтәләр. Хәрәкәне дөрес куярга өйрәнер өчен. Әмма гарәпләр сөйләшкәндә бер кайчанда hada baytun, hada qalamун, hada babун, hada kursiyun. Мәсәлән, hada masjidun, hada miftahun дип сөйләшеп тормыйлар. Нәрсә диләр? Hada китап, hada qalам, hada miftah, hada bayt, hada masjid. Шушы ахырдагы тәнвинне әйтеп тормыйлар. Шуңа күрә ике әйтелеш тә дөрес. Hada bayt, hada qalам дип әйтсәк тә дөрес, шулай бит. Hada baytun, hada qalamун дип әйтсәк тә дөрес. Әмма башта инде хәрәкәләрне тулысынча әйтеп бетереп, кайбер муаллимнәребез, укытучыларыбыз, дик шушы гарәп телен укытучылар инде әйтәләр, тулысынча ахырына хәтлек укып өйрәнегез диләр башлангыч чорда. Ничек итеп дөрес итеп хәрәкәләрне куярга белер өчен. Аннары китапка карасак, икенче сүз килә анда безнең هذه مدرسة دي. هذه
مدرسة. هذه مدرسة. هذه مدرسة. Manda hadi'de niçin sonunda hadihi? Qarağız. Arap tilinde eğer de isimge ahırında temarbuttu yalana iken yoki şuşu söz temarbuttulik ile iken o bizning xotin qiz jinsin ko'rsatadi. Женский род ruscha aytsak. Hem şuşu xotin qiz jinsinde bo'lar ekan şuşu söz isim. Anga bu deb dashasi biz kelsak, bu madrasa shulay bit. Biz anga hadi deb aytishga tegish tug'il, chunki bu xato bo'lar. Aytamiz hadihi madrasa. Madrasa narsa endi u madrasa. O'qiy turgan yer arablarda aytilar madrasa deb. Bizda endi g'alatda madrasaga diniy bilim bera turgan o'quv yurtini madrasa deylar. Arablarda madrasaga maktablarni aytalar endi. Madrasa ibtidaiya, boshlang'ich maktab masalan. Madrasa sanawiya. Bunisi endi zo'r klasslarga aytalar. Madrasa sanawiya, madrasa mutawassita, o'rtang'i bilim beru maktabini, madrasa o'quv yurtini. Bizda madrasa deb aytalar endi diniy o'quv yurtlarini. Ammo madrasa bilarga tegish biz ilm ola turgan yer. Hamma angladik. Temarbuttu bilan kelar ekan, demak bu xotin qiz jinsine kira bu so'zlar. Temarbuttusiz kelar ekan bu irod jinsine kira. Shulay bit. Мужской род, женский род. Мужской род. İran cinsine biz hada deb aytamiz, xotin qiz jinsine hadihi deb aytamiz. Hadihi madrasa, bu o'quv yurti. Ketdik, 3-chi so'z kelganda bizning narsa hada babun. So'zi aytamiz, shoy babun. Hada babun. Hada bab desakda durust. Bunda temarbuttu yo'q, demak bu narsa qo'ya kira? İran jinsine kira, shunga ko'ra biz hada deymiz. Hadihi deymiz. Nechun bunda temarbuttu yo'q? Bu xotin qiz jinsine kirmaydi. Shunga ko'ra biz buni hada deymiz. Hada babun. Hada bab. Bab arab tilida eshik deb tarjima etiladi. Bu mana bu. Narsa u? Eshik. Arab tilida demak bu eshikni nechga aytamiz biz? Hada babun. Hada bab. İki türlü aytilishda endi dars bo'lib turadi. Ketdik, ikkinchi yo'lga tushamiz. Ish so'zni o'rgandik. Shulay bit. Bayt o'rgandik, madrasa o'rgandik, bab o'rgandik. Asqa tushamiz. 4-chi so'z. Bu so'zni alhamdulillah tatar tilini yaxshi bilgan kishi yodlamasa da bo'ladi. Nechun? Chunki buni har bir tatar kishisi biladi. Bizga tatarlarga shunisi bilan da yengil, arab tilini o'rganganda bizga qo'y bir so'zlarni yodlab tatirmasang bo'ladi. Kitabun. Tarjimada aytasi yo'q. Kitob endi u arab tilidan kirgan bizga so'z kitob. Bizda kitob deb, arablarda kitab. Hada kitab. Hada kitab. Bu narsa mana bu kitob. Hada kitab deb aytsak da durust, hada kitabun desak da durust. Ketdik. 5-chi so'z. Narsa? Shulay yo'q. Tatar so'zi yodlab turmasangiz da bo'ladi. Qalamun. Hada qalamun. Bu qalam. Narsa? Yoza turgan birga qalam deylar. Flomasterga da aytsak bo'lar, karandashga da aytsak bo'lar, ruchkaga da aytsak bo'lar, xato to'kil anday zo'r. Hada qalam. Hada qalamun. Bu yoza turgan narsa ruchka, karandash, flomaster, qalam deylar. Tatar so'zi qalam. Ketdik narsa hada miftah. Miftah. هذا مفتاح.
Hada bu miftah. Bu нәрсә менә бу безнең? Шулай бит инде. Бу мифтах. Ачкыч. Ишекне ачып керә торган мифтах. Бәпне нәрсә белән ачабыз? Әйе, мифтах белән ачабыз һәм керәбез. Димәк, араб телендә әйтәсебез килсә, бу ачкыч дип ничек әйтәбез? Әйе, hada мифтах. Бу мифтах бабай дип тә әйтәләр, шулай бит? Татарларда шундый сүз дә бар. Мифтах, мифтах бабай. Ачкыч бабай дигән сүз. Мифтах. Шуннан соң киттек. 3-нче юлга төшәбез. 7-нче сүз безнең мәктәп. Мәктәбун. Мәктәбун. Hada мәктәбун. Мәктәп ул безнең нәрсә булды? Менә шушы утыра торган өстәл. Мәктәп дип йөртелә. Бездә инде гадәттә татарларда мәктәпне нәрсәгә әйтәләр? Уку йортына, шулай бит? Менә сүзләрне якланда киңәшем сезгә шул, теге ассоциациялар белән чагыштырып якларга кирәк. Мәсәлән, бездә мәктәп дигәч уку йортына уй килә. Мәктәп, ягъни парталар, өстәлләр кая күп? Әйе, дөрес, мәктәптә күп. Чөнки мәктәптә иң күп әйбер нәрсә? Өстәлләр, парталар, шулай бит? Гарәп телендә мәктәп нәрсә ул? Өстәл. Парта, утырып яза торган, утырып китап укый торган, утырып янда башка төрле нәрсәләр, чәйдә эчеп була, ашап та була, шулай бит. Әмма гадәттә бу өстәл, утырып яза торган, укый торган өстәл, мәктәп дип йөртелә. Димәк, шушы мәктәп кая? Күп. Әйе, мәктәптә күп. Яза торган өстәл. Hada мәктәп, бу мәктәп дибез. 8-нче сүз. Ул да булса нәрсә? Hada сәрир. Сәрирун. Hada сәрирун. Сәрир нәрсә ул? Намда күрәсез, шулай бит? Матур гына безнең яраткан нәрсә? Әйе, йоклый торган кровать. Кровать, йоклый торган, гарәп телендә ничек була? Сәрир була. Hada сәрир, бу кровать. Шуннан соң соңгы сүз. Hada курсиюн. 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 Hada курсиюн. Бу без кая утырабыз? Анда карагыз әле. Нәрсә бу? Әйе, урамдык. Шулай бит? Курсидә утырып без мәсәлән мәктәптә китап укыйбыз, язабыз, шулай бит. Курси шулай ук кая күп? Мәктәптә күп. Мәктәптә тагын нәрсә күп? Мәктәпләр күп, шулай бит. Мәктәптә парталар күп, өстәлләр күп. Шушы өстәл янында нәрсә бар? Курси бар, шулай бит. Яки шушы курсине сәрир янына да куябыз, будильник куябыз. Шулай бит. Димәк, менә бу дәресебездән без нәрсә өйрәндек? Күрсәтергә, күрсәтү алмашлыгын. Күрсәтү алмашлыгын өйрәндек. Шулай бит, бер предметнан бер нәрсәгә күрсәтәсебез килсә, бу дип без ничек әйтәбез? Hada дибез. Hada курси. Бу урында. Hada сәрир. Бу безнең йоклый торган нәрсә? Кровать. Шулай бит. Шуннан соң hada нәрсә булды? Мәктәп. Нәрсә ул? Парта, өстәл. Шуннан соң ача торган нәрсә менә бу? Мифтах. Hada мифтах. Бу мифтах, ачкыч. Һәм шушы сүзләрне безгә нишләргә кирәк? Ятларга кирәк булачак. Һәм киләсе дәрестә
Biz şuшы сүзләр белән сорау да бирергә өйрәнәчәкбез әле. Бүгенге дәрестә өйрәнгән сүзләрне, шулай бит мифтах, калам, китап, баб, мәдрәсә, бейт безгә ничәсен генә ятларга кирәк? Китапны ятларга кирәкме безгә? Юк. Каләмне ятларга кирәкме безгә? Юк. Мәдрәсәне ятларга кирәкме безгә? Юк. Әле мәктәпне дә ятламасаң була, шулай бит? Шушы калган 5 сүзне генә ятларга кирәк. Бейтне ятлыйбыз, йорт. Ятлыйбыз бәпне, шушы йортка шушы ишек ачып керәбез, шулай бит. Аннан соң ятлыйбыз мифтахны, мифтах бабай белән ятлый алабыз инде, шулай бит. Ишек ача безгә дип ятлыйбыз инде, шуннан соң сәрир йокларга һәм урындык. Ятлаганда шушы төрле нәрсәләр белән чагыштырып ятлый алабыз, яки кроватька сәрир сүзен ябыштырып куеп, гел күреп ятлый алабыз, урындыкка күрсен ябыштырып куеп ятлый алабыз. Мифтахлар тора торган җиргә инде мифтах, ачкыч дип язып ятлый алабыз. Менә шушындый ысуллар белән ятлап, төрле нәрсәләр белән чагыштырып, без шушы сүзләрне инде ятлый алабыз. Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә файдалы гыйлемнәр, файдалы дәресләр һәм шушы гарәп телендә өйрәнергә зирәк, зиһен, көчле, яхшы хәтерләрен бирсен иде. Һәм инде киләсе очрашуларга хәтлек. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.